Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen. Hürmetli tamaşaçılar, ihtibarınızga büyük İslam talimatına bağışlangan dini içtimai tapşırığımızın bugünkü çıkarılışın takdim etimiz. Nak ehli İslam galimlerimiz etkence, galam büyük bir kişidir. Kişi de kişkine bir galamdır. Bu cihanda kılgan işlerimiz izge bulsun, mengi yaşasın Muhammed ümmetleri deyip dualar kılmaktabız. Aziz kardeşler, bugün sizin karşınızda İslam, İran Cumhuriyetinden kelgen konaklarımız. Özünüzge mağlum, İslam, İran Cumhuriyeti'nin rahberi Ayetullah Hamini bulay dedi. Milletini ayakta tutkan güç ol tarihtir. Tarihini ne kadar yaxşı bilsen, bu kadar güçlü ilahiyatçı bulursun deyip beyan etti. Bu kanatlı sözler, bu kanatlı fikirler bizning yüreklerimizde. Hazır sizin karşınızda İslam, İran Cumhuriyetinden kelgen bir türküm konaklarımız, İran'ın Moskov'daki ilişkilerindeki hizmetkar Şiriz Borza yetekçiliginde kelgen konaklar bilen görüştüremiz. Bugün söyleşik, gırlaşik, ana şulay vagadeler koyuşik. Hayırlı saatte, izge niyette tuğanlar. Здравствуйте, дорогие телезрители. Как уже Муаммад Хазрат меня представил, меня зовут Сирус Бурзу. Я долгое время работаю на территории России как преподаватель персидского языка и каллиграфии. Уже 8 лет я работаю на территории Республики Башкортостан, особенно город Уфа, занимаюсь преподаванием персидского языка и каллиграфии. Судя по переговорам духовного лидера Ирана Айтоллаха Хаминеи и президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина о том, что отношения между Россией и Ираном должны укрепляться и должны развиваться во всех направлениях. И я решил для того, чтобы не только культурные взаимоотношения между нашими странами продвигались вперед, но и привести в Уфу, в Республику Башкортостан, видных иранских купцов, которые могли бы найти точки соприкосновения с российскими, а также республиканскими бизнесменами, купцами. У этой группы есть огромные связи в Иране. Я надеюсь, что с помощью религиозной организации «Ихлас» во главе с Муаммад Хазратом этот мост между дружбой нашими республиками будет укрепляться и расширяться во всех направлениях. Я уверен, что делегация, которая приехала, добьется своих положительных результатов. Вот несколько дней, которые они находятся сейчас в Уфе, они уже достигли некоторых успехов в переговорах. Я полностью уверен, что эта делегация, работа, которую проведет в деловой сфере, принесет пользы для культурной работы мной и религиозной организации «Ихлас». Aziz kardeşler, karşınızda İran İslam Cumhuriyeti'nin tanılgan işgvarı Mehdi Saidi. Haberiniz bulsun ki Mehdi Saidi İran'da meşhur bulgan Farugh Farizi isimli kampanyanın general direktörü. Farugh Farizi demek İran hem Rusya arasındaki biznes işlerindeki mayak mağnasına kiledir. Hoş geldiniz. Merhaba, ahlan ve sahlan Mehdi Saidi. Как уже меня представили, меня зовут Мехди Саиди, я генеральный директор и основатель компании Farugh Faruz. Очень рад, что нахожусь в городе Уфа для деловых переговоров между нашей республикой и вашей республикой. Я хотел поблагодарить господина Сируса Бурзу за его кураторство и за его инициативу в том, чтобы мы приехали в ваш город.
Я хотел бы поблагодарить доктора Мухаммада Галямова за предоставленную возможность приехать и за доброе и ласковое гостеприимство. Наша компания, она разносторонняя, занимается почти всеми видами торговли, которые существуют. И мы очень надеемся и планируем продуктивные деловые отношения и предоставление продукции хорошим и добрым гражданам Уфы. Мы провели ряд деловых встреч с разными людьми, в том числе и торгово-промышленные палаты, в том числе и других предприятий, на самих предприятиях мы были. И пришли к очень хорошим результатам в будущей работе с этой республикой. Я расскажу, почему именно о конкретном иранском товаре, потому что он является, во-первых, в первую очередь халяльным продуктом. От момента начала до момента того, что, скажем так, продукт упаковывается. В вторую очередь, это качественные товары, которые есть. И мы хотим отправить товар, то есть привезти тот товар, который будет достоин названия халяль. Вот недавно была встреча духовного лидера Ирана Айтуллаха Хаминеи и президента Российской Федерации. И были на этой встрече обговорены будущие планы наших двух государств. У нас очень далекая история взаимоотношений между нашими государствами. Торговля была между нашими странами очень активная, поэтому мы собираемся это дело продолжить. И компания Форос поставила себе задачу в том, чтобы реализовать те переговоры, которые были между руководителями государств в реальной жизни. Нашим мостом для нашей работы является религиозная организация «Ихлас» в лице Мухаммада Хазрата. И мы надеемся, что прибыль нашей деловой работы принесет пользу и для реставрации, и для помощи культурной работы религиозной организации «Ихлас» в лице Мухаммада Хазрата. Наши имена будут записаны в историю, потому что мы творим историю, и мы приносим пользу для граждан наших двух республик. В конце я бы хотел поблагодарить телезрителей и граждан России, республики о том, что выслушали. Во вторую очередь я хотел поблагодарить господина доктора Мухаммада Хазрата и господина доктора Сирусу Борзу. Наши деловые и культурные взаимоотношения с каждым днем будут процветать. Спасибо большое за уделенное вам время. Hürmetli тамашашылар, bizning tilak umtilishlarimiz bir. Bizning dinimiz İslam, Rabbimiz Allah'tır. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, kitabımız Kur'an, kıblabız Ka'badır. Bizlerini birleştirişi, mine şuşu karşınızdağı mescid, Allah yurdu, Beytullah. Bu İhlas Mektebimizin gelecekteki bulaşak maketi. Mine şurlay ol iki muhabbet manaraları bilen, 41 metrli manaraları bilen Ufamızı bizep duracak. İndi münasebetinden faydalanıp bizning aziz dostlarımız, İran İslam Cumhuriyetimizden kelgan Mahdi Saidi Ali janablarına şuşu maketni bo'lak etamiz. Bizning baxtli kelajak, bizning o'rtaq muhabbatimiz ham xizmatlarimiz mana shunday bo'lajak deb jon yurakdan ona ulug' qardoshimizga topshiramiz. Rahmetingiz qardoshim. Sizga nur bo'lib kirsin. Хәерле сәгатьтә мөхтәрәм телевизор караучылар. Яшь кына олы апа-абыйлардан хәзерге яшьләр бөтенләй башкача. Безнең заманда яшьләр тыйнаграк та иде дигәнне ишетәбез. Ләкин без яшьләр моның белән килешеп бетмибез. Чөнки бүген дә илебез киләчәге чәчәк атырдай менә дигән яшьләребез бар һәм күп. Яшьлек иленең яшьтәше рубрикасы астында без сезгә моны дәлилләрбез. Һәм безнең бүгенге кунагыбыз Туймазы шәһәре кызы Эльвина Вахитова. Эльвина, сезне сиңа бирәм, үзең белән таныштырып бит әле. Сәламенҗе, мин Башкортстан Татар яшьләр оешмасы берлекнең әгъзасы булам бүгенге көндә.
Бу оешмага инде мин ничек килеп эләктем дисәң, мин анда 14 елда Бөтен дөнья татар яшьләр форумына миңа килергә тәкъдим иткәннәр, әмма ләкин тормыш хәлләре шулай туры килде, мин бара алмадым. Татар җанлы кеше буларак мин ятып кала алмадым, шуңа күрә татар яшьләр оешмасына сентябрь аенда килдем. Һәм инде каты итеп эшләй башладык проектлар өстендә, менә шулай. Төгәл нинди проектлар өстендә эшли башладыгыз? Иң беренче безнең проектыбыз татарча квест булды. Табышмак. Инде ул беренче тапкыр ясадык аны. Хәзер инде ул без ел саен аны үткәрәбез. Беренче тапкыр үткәргәч без бик курыктык. Ничек булыр, кеше килерме дип, чөнки бит инде бүгенге көндә квестлар бик күп, яшьләр төрле квестларга йөриләр. Без аны энкаунтер формасында ясадык. Яшьләр Уфаның тарихи урыннары буенча татар теле белән бәйле урыннар белән шул без маршрут шундый төзедек. Һәм инде шунысы куаныч булды безнең өчен. Татар яшьләре кызыксыну үз теленә, кызыксыну бар татар яшьләрендә үз теленә. Һәм инде тарихи урыннарны да беләләр, татар теле әдәбиятын да беләләр. Шунысы безнең өчен бик куанычлы булды. Инде безнең иң зур казанышыбыз булды быел беренче тапкыр республикада татар егете бәйгесен үткәрү. Ул инде югары уку йортлары арасындагы студентлар арасында үткәрдек. Беренче булу җаваплы, әмма ләкин без аны югары дәрәҗәдә үткәрдек дип уйлыйбыз. Шулай әйтергә мөмкиндер. Чөнки безне хөрмәт иткән кешеләр, зур кешеләр килделәр. Аның беренчесе инде безнең Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбриз Яруллин да килде. Безнең анда иң төп бүләгебез булып җиңүчегә Казан шәһәренә сәяхәт булды. Ни өчен Казан шәһәренә? Ул безнең мөселманнарның Мәккәсе кебек, Казаныбыз татарлар өчен Мәккә кебек, шунда рухланырга, шунда көч җыярга, яна проектлар эшләргә, шундай рухланып кайтабыз. Берлеккә аңлавымча инде татар яшьләре генә киләләр һәм анда менә ниндидер отбор бармы? Нинди яшьләр менә берлеккә киләләр инде? Берлеккә инде без бөтен татар яшьләрен чакырабыз. Әгәр дә инде син татар җанлы, үз милләтенә битараф булмасан, үз милләтене саклап калыр өчен, телне саклап калыр өчен теләсәң, инде безнең оешмага килергә мөмкин. Һәм инде үзенең яна проектларын булса, нәрсәләр яшьләр өчен бүгенге көндә актуаль әйберләр эшләсен килсә, инде безнең оешма сезнең өчен ачык. Син үзең берлеккә нинди максат белән килдең? Мин аны әйтеп үттем инде, мин үзем татар җанлы кеше буларак, татар телен саклап калырга, татар милләтенең киләчәге булдырыр өчен бу оешмага йөрергә булдым. Синең өчен ул нинди мөмкинчелекләр ачты? Иң беренчедән инде ул минем өчен яна кешеләр белән танышу, үз милләттәшләремне табу, яшьләр арасында, әмма ләкин һәм инде менә шундый форумнарга, шундый проектлар ясарга бик зур этәргеч булып дип тора, дип мөмкин. Күптән түгел генә Казан шәһәрендә Бөтен дөнья татар яшьләр форумы үтте һәм син анда барып кайттың. Синең кичерешләрең һәм иң мөһиме яшьләр өчен бу форумның әһәмияте нәрсәдә? Инде дөрес әйттең, 4 августтан 7 августка хәтле безнең Казаныбызда 7 Бөтен дөнья татар яшьләре форумы үтте. Инде 4 көн буена без төрле программалар буенча эшләдек. Иң мөһиме татар яшьләре өчен ул акыл фабрикасы проекты дип уйлыйм, чөнки монда яшьләр үзенең телен саклап калырга, ничек аны заманча проектларны төрләндерергә, заманча популярлаштырылу исәбеннән бу проект ясалган акыл фабрикасы. Бу инде әлеге форумда үткән иң олы Рәсәй буенча проектлар сессиясы булды. Анда без берничә секцияларга бүленеп эшләдек. Менә мин шәхсән үзем пиар һәм журналистика секциясендә эшләдем. Һәм без анда безнең секциядә 4 төркемгә бүленеп без эшләдек инде үзебез проектларны 2 сәгать буенча без аларны тормышка ашырырга дигән проектлар ясадык.
Шунан соң пиар һәм журналистика секциясе булды, туризм һәм тарих, мәдәни, этно-мәдәни проектлар, шунан соң тәрбия һәм мәгариф, һәм татар теле һәм интернет секциялары эшләп килде. Һәм бу форумда без иң мөһиме шул бүгенге көндә татар телен ничек саклап калырга, ничек милләтне киләчәген булдырырга, шул проблемалар күтәрелде. Безнең Башкортстаныбыздан Казанга күп кеше бардымы? Безнең Башкортстанның делегатлары иң күп делегация булды бу форумда. Ялгышмасам 53 кешебез булдык. Форумның иң зур делегациясе дип шутландык. Сезне ничек каршы алдылар? Безне бик җылы каршы алдылар. Ул форум зур дәрәҗәдә үтте дияргә мөмкин. Чөнки шул хәтле бөтен әйбер уйланган, һәрбер кешегә үзен, һәрбер кешене шулай итеп хөрмәт иткән форумнар гел шулай булса иде дип калабыз. Һәм синең яшьләргә әйтер киңәшләрең? Минем яшьләргә әйтер киңәшләрем шундый шигырь юллары белән әйтергә мөмкинме? Хәтерләдән курыкма син, үткәнне онытма син, бел син ерак бабайларның ничек көн үткәнен. Яшьләр, актив булыгыз, ятып калмагыз, үз телегезне саклагыз, милләтебезнең киләчәген саклауда яна проектлар булдырыгыз һәм безнең оешмага килегез. Эльвина, рәхмәт сиңа тыңлап безнең тапшыруыбызга килгәнең өчен. Алдагы юлыңда да сиңа иҗади уңышлар. Һәр вакыт шундый ачык йөзле, мөлаем кыз булып кал. Үзегезгә рәхмәт. Әйе, газиз кардәшләр, изге ниятләр, асыл максатлар тормышка ашсын дип дугалар кылмактабыз. Ихлас белән гамәл кылыйк. Без бу дөнья кунаклары. Менә шушы нукталарда, менә шушы дәрт, куәт һәм илһам белән бүгенге программабыз инде ахырына якынлашты. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Хушыгыз, сәламәт булыгыз, кардәшләр.